Хайырлы ирте. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Безнең ярдәм Түбән Камада махсус операциядә катнашучы хәрбиләргә ярдәм күрсәтү өчен тегү цехы ачканнар. Башкаларга үрнәк күрсәтәләр. Казакъстанның Казандагы консулы милли ризыклар әзерләү буенча осталык дәресен үткәрде. Хәситәнең табылган чагы Татарстан Яңа гасыр каналы тамашачыларга яңа ел бүләге әзерли. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Бүген 12 декабрь. Республикада җылытты, әмма синоптиклар атна дәвамында кар, бозлы яңгыр булыр дип фаразлый. Айрым районнарда буран. Бүген көндез һава температурасы 5 градус салкын, юлларда бозлавык, кар көртләре. Игътибарлы һәм сак булыгыз. Бүген 12 декабрь Россия Федерациясы Конституциясы көне. Әлеге дата илебездә бик мөһим дәүләт бәйрәме буларак билгеләп үтелә. Шул уңайдан Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин республика халкын котлады. Хөрмәтле татарстанлылар, Россия үзенең яңа төп законына моннан 29 ел элек, 1993 елның 12 декабрендә ия булды. 93 елгы Конституция Россия җәмгыятенең төзүнең төп принципларын, гражданның хукуклары һәм ирекләренең үзгәрмәс хәлен, дәүләт бердәмлеген һәм территориаль бөтенлекне саклауны, идеология, күп төрлелеген, традицион рухи әхлакый кыйммәтләрне яклауны ышанычлы беркетте. Шушы нигезләмәләрнең какшамас булуын раслап 2020 елда Россия Федерациясы президенты Владимир Путинның башлангычы белән гамәлгә ашырылган һәм илнең күпчелек халкы хуклаган Конституция реформасы бу сәяси нигез документны шактый көчәйтте. Бүген Татарстан ил Конституциясында күрсәтелгән юнәлештә эзлекле бара. Куелган максатларга ирешү өчен әле бик күп хезмәт итәргә кирәк булса да, иң мөһиме төп законны үтәп һәм хөрмәт итеп уртак мәнфәгатьләр һәм ниятләр белән яшәү. Барыгызга да нык сәламәтлек һәм республика бөтен Россия хакына иҗади хезмәтегездә уңышлар телим диелә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның котлавында. Татарстан халкы махсус операциядә катнашучы хәрбиләргә төрле ярдәм күрсәтә. Республикабыз районнарында кечесе, олысы да әлеге изге эшкә бик теләп кушыла. Түбән Кама районында да халык остаханасы дип исемләнгән тегү цехы эшли башлады. Биредә волонтерлар солдатларга йокы капчыклары, яраларны коткару өчен носилкалар, башка кирәк яраклар тегә. Изге эшләре турында Түбән Камадан Гөлия. Барлыгы шундый 300 яра бәйләү эштегәргә кирәк. Волонтерлар көн-төн хезмәттә. Тегү цехына алар буш вакытларында киләләр. Укудан, эштән соң. Җыелабыз, бергә булышабыз, һәр көн җыелып, нәрсәдер эшлибез, тегәбез. Җайлыйбыз шулай безнең солдатларга. Исән сау кайтсыннар дип, минем домнан да 2 кеше китте, шуның өчен алар өчен дә без дух белән булышабыз. Халык остаханасы дип аталган кечкенә тегү цехы 35-нче микрорайонда урнашкан. Территориаль иҗтимагый үзидарә советы рәисе шундый тәкъдим белән чыккан. Түбән Камалар әлеге идеяны хуплап алган. Командада өлкәннәр дә, яшьләр дә, һәркем кулларыннан килгәнчә ярдәм итә. Эшебез бара, кешеләр килә, ярдәм итәләр. Әлхәмдүлилләh, үзегез күрәсез. Кичкенә дә эшлибез, көндез дә эшлибез. Күбесенчә инде кичкенә килә халык, эштән соң теге ару талны белмиләр. Бу носилка шәһәрдәге яралыларны алып чыгар өчен тегәчәкбез. Бу носилкалар батулардан яралыларны кирәкле җиргә алып барырга. Битараф булмаган Түбән Камалар яра бәйләү эшләре, йокы капчыклары, носилкалар әзерли. Әзер әйберләрне исә хәрби операция барган зонага җибәрәчәкләр. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаэль Рәкыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Россиянең милли проектлары шәһәр һәм авылларның йөзен яңарта алды. Минзәлә районы укытучылары әнә шулай дип саный. Беренче шәһәр мәктәбе Минзәләнең тарихи биналарының берсендә урнашкан. Бүген борынгы бина үзенең башлангыч кыйффәтен саклап, дәүләт программалар ярдәмендә яңа һәм уңайлы булды. Авыл халкына да игътибар аз түгел. Югары Тәкермән гомуми белем бирү мәктәбендә капиталь ремонт узган елык башланган иде, быел ул төгәлләнде. 42 ел эчендә нигез салынганнан бирле мондый хәлнең булганы юк иде әле. Дистәләгән миллион сумнан тыш капитал кертемнәре рәвешендә тагын 5 миллион җиһазларга бүленеп бирелде. Бүген көндә мәктәбебездә 55 бала укый. Аларга 10 укытучы белем бирә. Һәм мәктәбебез бүгенге көндә мәктәбебездә 3 югары категорияле укытучы,
Калганнары беренче категорияле укытучы, барлык фәннәр буенча барлык фәннәрдә укытыла, барлык дәресләрдә укытыла һәм белем алуга, балаларга белем алуга барлык шартлар да тудырылган. Шуның өстенә безнең ире яңа җиһазландырылган, бүгенге көн таләпләренә туры килгән спорт залыбыз, тренажер залыбыз, шахмат залыбыз һәм балаларның ял итү бүлмәләре дә оештырылган. Мәктәп музейында авылның тарихын һәм традицияларын кадерләп саклыйлар. Кунакларны иң гаҗәпләндергәне Татарстанның төрле чорларының легендар уллары турында көн сайын аерым экспозиция искә төшерә. Биредә танылган акыл ияләре, татар мәдәнияте һәм дин әһелләре, сәясәтчеләр, спортчылар һәм сүз осталары бар. Бүгенге Татарстанның уңышында нәкъ менә аларның өлеше зур. Башкалабыз Казанда башка илләрнең консуллыклары бар. Алар арасында Казакстан консуллыгы төрле юнәлештә эшчәнлек алып бару белән аерылып тора. Шушы көннәрдә аның җитәкчесе Ерлан Искаков милли ризык мәдәниятен таныштыру максатыннан мастер-класс та үткәрде. Казак халкының милли ризыгын ничек әзерләнгәнен Мөршидә Җиһанда күреп кайтты. Хөрмәтле ханымдар, мен мырзалар, кадерле дуслар. Күптән түгел биш бармак пешерү осталыгы белән шаккаттырса, бу юлы Казакстанның Казандагы баш консулы Ерлан Искаков Куырдак остаханәсенә чакырды. Казак мәдәниятен көнен үткәрәбез. Без бүген әлеге остахана барышында казак халкының мәшһүр ризыкларын пешерү белән бер рәттән музыкаль мәдәниятебезне дә танытабыз. Күренекле язучыбыз Галим Мөхтәр Әвәзов турында татар телендә китап та әзерләде. Басы эшләр бик күп, ярдәмләшеп эшләү көч бирә. Остаханәнең рәсми илешен башлаганда Казан шәһәр башкарма комитетының туристлыкны үстерүгә теләктәшлек комитеты рәисе Дарья Санникова Татарстан җитәкчелегенә республикада яшәүче халыкларның дус тату яшәүенә зур әһәмият бирүенә рәхмәтен җиткерде һәм Ерлан Искаков белән тәмле ризык пешерү серләрен өйрәнергә әзерлеген белдерде. Сегодня будем жарить и готовить куырдак. Иң әүвәл куырдакның табада кыздырып пешерелә торган мич ризыгы икәнен искәртик. Аның өчен күпме кешегә әзерләнүенә карап бәрән ите кирәк. Әмма ризыкның нигезе итеп йөрәк, бавыр, бөер, үпкә, талак алына. Бу очракта куырдак йөрәк итеннән башка әзерләнде. Ул ничек пешерсәң дә каты була, шуңа да кайбер ашчылар төшереп калдыра дип шәрехләде консул. И после этого мы ложим мясную часть. Остахана кызганнан кыза бара, аны игътибар белән күзәткән кунакларның күбесе Казакстан консуллыгы белән уртак эшчәнлек алып бара. Başkonsoloslukların temel görevlerinden bir tanesi Консулларның төп вазифасы үз дәүләтен эшчәнлек алып барган урында бу очракта Татарстанда таныту, дус тәнә мөнәсәбәтләр урнаштыру. Казак кардәшләребез бүген милли ризыкларын тәкъдим итә. Без алар белән даими хезмәттәшлектә. Төрки халыкларның ит ризыклары әзерләүдә охшаш яклары күп. Бу юлы куырдак татар-казак дуслыгын ассызыклау өчен татар бәлеше камырына төрелде. Берничә мезгилдән ризыгыбыз әзердә була. Куырдак пешкән арада Казакстан консуллыгының эшчәнлеген барлап алыйк. КФУның филология һәм мәдәният ара коммуникацияләр институты белән бергә тюрколог Әхмәт Байтурсыновка багышланган конференция оештырылды. Тиздән татар телендә китап та нәшер ителә. Дини чараларда бигрәк тә Рамазан изге гамәлләр аенда да консуллык ифтар ашлары уздыруда ярдәм итә. Мин сезне төрле халыклар, милләтләр буларак яралтым бар иттем. Нәрсәгә литаарафу, бер-берегезне танырсыз дип. Бу тануга бер сәбәп, бер тәргеш булсын дип монда килдек. Туган авылым туристлык комплексында милли мәдәният бигрәк тә аш-су осталыгына багышланган остаханәләр еш уза. Бу тәкъдимдә бик хуплап каршы алынган. Хәтта казакларның иң мәшһүр милли ризыкларын казанлылар туристлар өчен үзләре пешерә башларга да әзер. Без киләчәктә туган авылым туристлык комплексында да төрле халыкларның шул исәптән казак милли ризыкларын да әзерләргә җыенабыз. Минемчә бу бик кирәк. Милләт ара дуслыкны ныгыта. Берничә мезгилдән ризыгыбыз әзердә була. Гадәттә мич бәлеше озак пешә, ә куырдак 15 минут эчендә әзер. Казак милли ризыгы куырдакны татып караган тәҗрибәле белгеч Зөфәр Гаязов та бик мактады. Вот как у нас в Татарстане генеральный консул. Казанда баш консул булып эшли башлау белән Ерлан Исаков эшкә чумды. Миңа үземә бигрәк тә аның милли ризык пешерү белән бәйле остаханәләре күңелгә якын. Без чыннан да бер тамырлы, тугандаш халык. Шуның кадерен белеп, горурланып яшибез. Мин мәсәлән үземә ни өчен шулай якын күрәм? Чөнки без дус тәне мөнәсәбәтләрдә, без бит берлектә
фильм төшердек. Бу Алмачуар әсәре буенча, Алимҗан Ибрагимовның әсәре буенча Тарлан исемле фильм булды. Һәм менә бу көннәрдә без Казакстан белән бергәләшеп, аны Россия буенча прокатка чыгардык. Кунак ашы, кара каршы дигәндәй, татар милли ашы буларак куырдактан соң гөбәдия пешерү остаханәсе башланды. Чәй өстәле ризыгын әзерләүне Ерлан Искаков бик тиз өйрәнде. Аның фикеренчә, табын төрки халыкларда үзенә бер тәрбия мәктәбе. Мөршидә Җихан, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Татар телендәге матбугат ниләр турында яза? Әлеге сорауга җавап матбугат күзәтү сәхифәсендә. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Матбугат күзәтүне дәвам итәбез. Шәһри Казан газетасының саргаюы шиктән ашты. Ул бу атнада калын санының беренче битенә этләр турындагы язма чыгарып биргән. Әйе, шәһәр итен асрауга күпме акча китүен ачыклаган газета хәбәрчесе. Нишләмәк кирәк? Кеше кадере булмаган җәмгыятьтә шул эт кешенең тугры дусты дип күңел ятырганына кала торгандыр инде. Нишләргә соң дигән сорауга Мәдәни җомга газетасы үз-үзеңне җиңеп яшәр өчен рухи саулык кирәк, иң элек дигән шигъри юллар белән җавап биргән. Бу газетада һәрберебезгә рухи язык булырлык язмалар байтак. Шундыйлардан тарих фәннәре докторы Дамир Исхаковның җан авазы булып яңгыраган дастаннар да мәктәпләргә кайтсын язмасы. Автор Татарстан мәктәпләрендә бүген халык дастаннарына урын бирелмәвенә сызланып яза. Укучыларга уйланырга урын калдыра торган икенче бер саллы язма борынгы бабаларыбыз кайдан дип атала. Тагын бер күренекле галимебез, тарих фәннәре докторы Фаяз Хуҗин, икенче бер ылпатыбыз, профессор Марсель Бакировның фән өлкәсендә вакыйга булган яңа китабы белән таныштыра. Хәзер интернет аша нәрсә генә эшләмиләр. Танышалар, табышалар, табыш алалар, дәвалыйлар. Ватан Татарстан газетасы шуның сыңгысы, читтән торып дәвалауның куркыныч яклары турында язарга булган. Онлайн даруларның нәрсәгә китереп чыгаруы турындагы язма күпләребезнең күзен ачар дип уйларга кирәк. Газетада игътибарны җәлеп иткән тагын бер язма 12 тел белгән урыс егетенең татарский с нуля дигән дәреслек әзерлеге. Яшь галимне Казандагы фәнни үзәккә эшкә чакырганнар икән. 6 ел буена татарча өйрәнгән Максим Кузнецов турында укыганда була бит татарчага өйрәнеп дип кычкырасы килә бөтен җиһанга. Ватан һәм бурыч дигән язмада соңгы вакытта телгә кергән татар егете Рөстәм Гатинның тормыш фәлсәфәсе белән танышырга мөмкин. Ничек кенә булмасын, Донбасста авыр хәлдә калган кешеләрнең тамагын туйдыру эшенә тәвәккәлләгән шаллы егетенең фикерләре хөрмәт уятырлык. Әлеге язма янәшәсендә гомере буе журналистика өлкәсендә эшләгән тагын бер ылпат шәхесебез, Асия Юнусованың да кыю, туры сүзләре күпләрнең күңеленә хуш килгәндер. Укудан, фикерләүдән һәм яхшылык эшләүдән тәм табып яшәргә язсайды дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Татарстан Яңа гасыр каналы инде берничә ай дәвамында тамашачылары өчен яңа ел бүләге Хәситә мюзиклын әзерли. Әсәрнең исеме татар хатын-кызларының борынгы бизәнү әйбере булган Хәситәгә кыйммәтле ташлар, тәнкәләр белән бизәлгән тасмага багышлана. Шулай да яңа елны республикабызга Дакар юлларын узган КАМАЗ мастер экипажы алып килә. Милли ядкәр белән республикабызга күп җиңүләр китергән КАМАЗ машиналары арасында нинди бәйләнеш бар? Әлеге сорауга җавап киләсе репортажда. Шушы көннәрдә яңа ел тамашасының төп өлеше төшерелде. КАМАЗ мастер спорт автомобильләре яңа ел өчен махсус бизәлде. Беләсез, КАМАЗ мастерда халык өчен эшли, без дә халык өчен эшлибез. Шуңа күрә бу мюзикл бит халык өчен. Бу мюзик матур тормыш турында. КАМАЗларыбызны яңа ел бизәкләре белән бизибез, гирляндалар белән шулай матур иттереп ясадык. Дуслар, Хәситә югалган, аны эзләп табырга кирәк. Без узак уйлап тормадык. Безгә шалтыраткач, без уже менә Казанга килеп җиттек. Минемчә, бу бик матур кызык эш. Бу проект безгә ошады. Яңа ел белән. Шулай ук Кыш бабай һәм Кар кызы да чакырулы. Кыш бабай гади генә түгел, ак чәчле, сакаллы бабай 5 тапкыр Дакар ралли җиңүчесе Эдуард Николаев. Мы спортсмены. Мин тизлеккә күнеккән. Тыныч кына бару авырак булыр. Дакарда кузгалып китүе кыен. Монда да рольгә керү өчен тырышырга кирәк. Кар кызы Чаллыдан шәһәр мэрының матбугат секретары Римма Мөхәммәтҗанова. Беренче опыт.
Мюзиклның ахыргы үзеге төне буе урамда суыкта төшерелде. Махсус моның өчен Казан күперләренең берсе вакытлыча ябылып та торды. Матур кадрлар килеп чыксын өчен күп нәрсәгә түзәргә туры килә. Алган әйберләр табылды, таркалган гаиләләр бергә кушылды һәм бергә булачак иде. Төп рольләрдә татар эстрадасы йолдызлары катнаша. Аллага шөкер, текстым зур, роль зур, миңа чын күңелдән рәхәт. Бәйрәм алдыннан гаилә шушы буыннан буынга күчкән кыйммәтле яткәрен югалта. Шулай гаилә таркалу чигенә җитә. Нигездә тамаша кичкенә Әминә белән булган маҗараларга үрелеп бара. Әмма яңа ел мөгъҗизалы бәйрәм. Әлеге тамашаны 31 декабрь кичендә күрергә мөмкин. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Башкалабызның пирамида комплексы бу көннәрдә җыр моң яратучыларны кабат үзенә җыйды. Биредә Татарстанның халык артисты Габделфәт Сафин үзенең 60 яшьлек юбилее һәм иҗатының 35 еллык уңаеннан зур концерт программасын тәкъдим итте. Күренекле җырчы тамашачыларга ак күлмәгем, шияләр, чыгарсымы каршы алырга, һаман яратам, соңгы кыңгырау, Уфалла арбасы җырлары белән танылды. Берничә сәгать дәвамында барган концерт программасында җырчының яңа җырлары да яңгырады. Күпне күрдек. Күп юллар үттек, күп нәрсәләргә өйрәндек, күп кешеләр белән очраштык, күп тәҗрибә тупладык үзебезгә. Менә бүгенге көндә Габделфәтнең 60 яше һәм аның иҗатта 35 ел. Аның иҗатына бүгенге көндә инде менә мин уйлыйм, үземне дәгән барыбер кешегә, балаларга, манда яшьләргә тәҗрибәне бирерлек кешеләр, шәхесләр булып үсеп җиттек дип әйтер идем. Габделфәт Сафинның юбилей концертыннан тулырак репортажны бүген безнең чыгарылыштан соң хәерле көн Татарстан тапшыруында карыйласыз. Дәвам итәбез. Иртәнге чәй артында татар җыры турында сөйләшү. Барс медиа ширкәте журналистлар белән кызыклы очрашу уздырды. Биредә ел нәтиҗәләре, яңа йылдыз проекты һәм әлбәттә татар җыры халыкара эстрада фестивале турында сүз барды. Быелгы татар җыры эстрада фестивале гала концерты 17 декабрь көнне Илһам Шакиров исемендәге концерт залында узачак. Оештыручылар кайбер серләрне дә шиште. 3 сәгатькә якын барачак концертта ана теле, туган җир, мәхәббәт кебек бөек кыйммәтләр алгы планга чыгып, иң популяр җырчылар үзләренең хит җырларын башкарачак. Татар җыры офыклары киңәя, быел аны Мәскәү һәм Уфа шәһәрләре тамашачысы да күрә алды. Киләчәктә татар җыры фестивален чит илләргә чыгару фикере дә бар. Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Әлеге проект Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты һәм президент каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Аны Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев алып бара. Бүген сүзебез Россиянең атказанган, Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты Фәридә Кудашева турында. Һәм бу түгел, чөнки бу көннәрдә, ягъни 15 декабрьдә күренекле җырчының туган көне. Исән булса аңа 102 яшь тулган булыр иде. Күренекле җырчы, РСФСРның атказанган артисты Фәридә Яһүдә кызы Кудашева 1920 елның 15 декабрендә Уфа губернасы, Уфа кантонының, хәзер Башкортстан Республикасы, Шишмә районының Келәш авылында урта хәлле крестьян гаиләсендә дөньяга килә. Ул Башкортстанның халык шагыйре Сәйфи Кудашның туганы. Мәктәп елларында булачак язучы Мостай Кәрим белән бер сыйныфта укый. Фәридә сабый чагыннан җырлый башлый. Беренче сыйныфта укыганда татар халкының салкын Шишмә җыры белән тәүге тапкыр сәхнәгә менә. 1939 елда ул Уфа театр сәнгать училищесының театр бүлеген тамамлый. 1944-47 елларда Башкорт академия драма театры артисты. Сәхнә эшчәнлегенең башлангыч чорында Фәридә Кудашеваны күбрәк җырлы, лирик образларны башкаручы драма актрисасы һәм биюче буларак беләләр. 1941-44 56-78 елларда ул Башкорт филармониясе җырчысы. 1948-56 елларда Башкортстан радиосы солисты. Фәридә Кудашеваның даны радио аша бик еракларга тарала.
1950 еллар уртасыннан җырчының бүтін татар башкорт дөньясын сокландырган гастрольләре башлана. Белгечләр исә җырчының табигатьтән куелган тавышын итальян мәктәбенә хас белкантога тиңлиләр. Фәридә Кудашева киң диапазонлы, озын сулыш таләп итә торган җырларны югары кимәлдә башкаруы белән сокландыра. Халык җырының классик традицияләрен дәвам итеп, ул бер үк вакытта концерт эстрадасының башкару сәнгатенә оригиналь яңалыклар да алып керә. Алар тормыш иптәше, танылган композитор, аккордеончы, РСФСРның халык артисты Бәхти Гайсин белән бер ансамбльдә эшлиләр. Бәхти Гайсин тарафыннан махсус эшләнгән заманча аранжировкалардан яңа репертуарлар төзелә. Җырчы иҗатында яңа юнәлеш туа. Аның репертуар байлыгы, җырлау культурасы, авазларның ачыклыгы, сөйләменең төгәллеге, җырның сүзләренә бик сак каравы осталык эталоны. Җырчы сәхнәдә дә, тормышта да зыялылык өлгесе була. Фәридә Кудашева иҗаты татар һәм башкорт эстрада сәнгатенең иң күренекле казанышларыннан берсе. Аның киң концерт репертуарына Татарстан һәм Башкортстанның танылган композиторларының вокаль әсәрләре. Фәридә Кудашева үзе җырчы җырлардан җан азыгы табарга тиеш. Халык җырын җырламыйча халык күңеленә кирип, халык күңелендә калып булмыйдыр дип ассызыклап үтә. 1956 елда Фәридә Кудашева Башкортстанның атказанган, 1968 елда халык артисты, 1972 елда РСФСРның атказанган артисты, 1990 елда Татарстанның халык артисты исемнәренә лаек була. 1991 елда Халыклар дуслыгы ордены белән бүләкләнә. 1995 елдан Уфа шәһәренең мактаулы гражданы. 1996 елда аңа Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге тапшырыла. 2005 елда җырчы ханымның юбилеена туры китереп Казандагы Барс медиа ширкәтендә аның репертуарындагы 100-гә якын җыр тупланган компакт дисклар чыгарыла. Фәридә Кудашева 2010 елның 9 октябрендә Уфа шәһәрендә вафат була. Шәһәрнең мөселман зиратында җирләнә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Мин Шулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.